Тарихтан килгән мөлкәт саклана, күчә телләргә. Дус, дошман, сөю, нәфрәт. Җыенда, эштә, чиратта, күмәк көч заманында. Күпләрнең тоям күкрәген һәм сизәм җаннарын да. Түбәндә, югарыдамы? Шунсы хак, шунсы дөрес. Гомергә төшми телләрдән сөт, икмәк, туфрак, тирес. Һәм шулар җирдән аермый, телләргә кер кундырмый. Тарталар фани дөньяны, күчәрдән ычкындырмый. Хөррият, хөрмәт, дәрәҗә, кемгә аз, кемгә күбрәк. Тауларга карап, кодрәт ал, түбәнгә карап, гыйбрәт. Сүз, тамыр, тамыр корыса, юк тарих һәм юк гомер. Сүз, кылыч, чыгар кыныдан, шөбһәсез җиңәренә. Сүз, икмәк, икмәк үсә сөргән, чәчкән җирдә генә. Татарстан кайда дисәң, һәркем белә. Сөйләшәләр бар татарлар туган телдә. Чәк-чәк белән һәр кунакны каршы алыр. Күңелләрне яулап алыр, сүзләр табыр. Җанга якын барыннан да татар сүзе. Дуслаштыра, берләштерә җирдә безне. Үтеп керә һәрбер йортка, һәр күңелгә. Татлы да ул, назлы да ул, үтемле дә. Башкалабыз Казан дисәң, һәркем белә. Ераклардан Сөембикә сәлам бирә. Бормаланып ярларында Идел ага. Кол Шәрифтән ишетелә азан таңда. Җанга якын барыннан да татар сүзе. Дуслаштыра, берләштерә җирдә безне. Үтеп керә һәрбер йортка, һәр күңелгә. Татлы да ул, назлы да ул, үтемле дә. Минем милләт татар дисәң, һәркем белә. Яши халкым дөнья буйлап һәрбер илдә. Бишекләрдә тибрәткән ул көйләр безне. Татар җыры, татар моңы, татар сүзе. Җанга якын барыннан да татар сүзе. Дуслаштыра, берләштерә җирдә безне. Үтеп керә һәрбер йортка, һәр күңелгә. Татлы да ул, назлы да ул, үтемле дә. Җанга якын барыннан да татар сүзе. Дуслаштыра, берләштерә җирдә безне. Үтеп керә һәрбер йортка, һәр күңелгә. Татлы да ул, назлы да ул, үтемле дә. Мәңге яшә татар сүзе. Хәерле кич, шигърият, татар әдәбиятын сөюче тамашачыларыбыз. Исәнмесез, кадерле Татар сүзе телевизион бәйгесе катнашучылары, хөрмәтле кунакларыбыз. Халкыбызның иң мөһим мәдәни ел вакыйгасы Татар сүзе өченче халыкара нәфис сүз телевизион бәйгесенең гала концертында сезне чын күңелдән сәламлибез. Сүз икмәк. Икмәк үсә сөргән, чәчкән җирдә генә дип язып калдырган танылган шагыйрәбез Саҗидә апа Сөләйманова. Менә шуңа күрә дә без бүген Татарстан Республикасы Рәисе каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәме белән Татарстан Яңа гасыр телерадиокомпаниясе ярдәме белән уздырылучы Татар сүзе өченче халыкара нәфис сүз телевизион бәйгесенең бүләкләү тантанасына җыелдык. Бүгенге тантанада татар сүзе бәйгесенә нигез салучы, шулай ук татар халкы өчен күп кенә саллы проектларны тормышка ашыручы мәртәбәле кунагыбыз, Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисе урынбасары, комиссия рәисе Марат Готыф улы Әхмәтов та катнаша. Марат Готыфович, алкышлар сезгә. Тамаша кылырга килгән барлык кунакларны, тамашачыларыбызны һәм әлбәттә инде хөрмәтле жюри әгъзаларын да алкышлап алыйк әле. Нәзилә, хөрмәтле дигәннән, бәйгебезнең кадерле хөкемдарларыбыз конкурска килгән 3200 гаризаны җентекләп тикшереп чыктылар. Һәм бүген без татар сүзе бәйгесенең 30 җиңүчесен беләчәкбез. Ә хәзер бар игътибар экранга. Татар сүзе халыкара нәфис сүз телевизион бәйгесенә нәтиҗәләр ясау вакыты җитте. Бәйгедә төрле номинацияләрдә үзешчәннәр белән профессионаллар да, иҗади гаиләләр дә көч сынашты. Татарстанның барлык районнарыннан, Россиянең төрле регионнарыннан, шулай ук Казахстан, Беларусь, Төркиядән 3200 гариза. Иң нәни катнашучыга 2 яшь, иң олысына 96. Мәртәбәле жюри, премиаль фонд 1 миллион сум, 30 җиңүче. Бүген аларның исемнәре билгеле булачак. Беренче сүз булган дип әйтәләр бит. Сүзнең кадере бетеп барган заманда шундый проектларның килеп чыгуы безнең өчен алга бер адым. Татар сүзенең менә мәгънәсе шунда. Без үзебезнең туган ана телебезне, газиз телебезне татар сүзе аша сакларга тиешбез һәм исән-имин киләчәк буыннарга тапшырырга тиешбез. Ул бит әле татар сүзен болай гына әйтү түгел, ул нәфис итеп әйтү, нәфис сүз сөйләү, ул матурлыкка, сүзнең тәмен белүгә, ничектер үзеңнең йөрәгеңне шуңа, күңелеңне кушып сөйләү. Бу бәйге генә конкурс кына түгел. Бу киләчәк татар кешесен тәрбияләү. Диапазонның киңлеге күренә. Шагыйрьләрнең күплеге, авторлар төрле, димәк, татар әдәбиятының бу зурлыгын күрсәтә бит инде. Кемгә нинди автор ошый, андый автор бар, андый язучы бар, андый шагыйрь бар. Милләттәшләребезне менә шушы вакыйгага күпләп тартып кертә торган һәм икенче яктан караганда телебезнең әдәби матурлыгын чынбарлыгы белән халыкка җиткерә ала торган менә бу иң зур бәйге. Бәйгедә төрле номинацияләрдә үзешчәннәр белән профессионаллар да, иҗади гаиләләр дә көч сынашты. Татар сүзе телевизион бәйгесенең максаты татар телен, әдәби мирасыбызны пропагандалау, үстерү һәм саклау, татар классик язучыларының әсәрләрен пропагандалау, популярлаштыру, татар әдәбиятына һәм мәдәниятенә кызыксыну уяту. Ә иң мөһиме, татар сүзе әдәби мирасыбызны буыннан буынга тапшыру. Әйдәгез кайнар алкышлар белән яшь буын вәкилләрен сәхнәбез түренә чакырыйк. Сәхнәдә шигърият номинациясендә катнашучылар. Яшь категориясе 10 яшькә кадәр. Эй, кызлар, кызлар дим. Беренче булып чыгыш ясыйм инде. Хәсән, син бит егет кеше, кызларга юл бирергә тиеш. Булса ни, залда әнә күпме кеше җыелган. Я куркып калырсыз тагын. Шуңа күрә егет кеше буларак иң авыр йөкне үз өстемә алам. Үзем беренче булып чыгыш ясыйм. Шигырьне матур итеп, дөрес итеп, ничек сөйләргә икәнен дә күрерсез. Мастер-класс күрсәтәсеңме? Яле, яле. Алдым кулга мунчала, киттем Бардым, кердем, чишендем, төрле якка карандым. Мич артыннан ишетелә чыжлаганы казанның. Мунча кызды, эссе салгач ташлар килә шарт та шорт. Эй, тотындым чабынырга бер вакыт мин чалт та чолт, чалт та чолт. Ләүкәсеннән төшкән чакта күзем төште ишеккә. Әбәулла, әллә нәрсә ишектәге тишектә. Ике күзен төҗерәйтеп, нәкъ миңа карап тора. Ни булса да булыр диеп, бардым ишек каршына. Алдым да кисәү таягын, салдым пәри башына. Нык теле пәригә, мики китте бичара. Тиз-тиз генә киендем дә кайтып киттем мунчадан. Өйгә кайткач әниләргә мин пәри күрдем дидем. Сезнең кебек кыланмадым, сугып үтердем дидем. Ышанмыйлар бит әниләр. Чынмы да, чынмы диләр. Әниләрне иярттем дә киттем тагын мунчага. Әниләр пәрине күргәч, бот чаба да бот чаба. Пәри диеп үтергәнме үзебезнең кәҗәне? Кәҗәбезнең ятим калды икееллык бәрәне. Менә шулай, кызлар. Матур сөйләдең, афәрин! Ә хәзер минем чират. Рәхим ит. Барам әле, бәхет алам базар киштәсеннән. Ә соңыннан алам уңыш башка кибетләрдән. Товар түгел дисезме сез? Шуннан нәрсә булган? Калган акчасына бераз сөю алам. Зинһар өчен, бераз гына үлчәгезче намус. Әнә шунда, кырый киштә. Юк, әзрәк аста. Ә, бозылганмыни? Ярар, мин алайса аны башка җирдән сорап карыйм. Борчылмагыз юкка. Карыйм, күрәм, минем өчен ташламалар дигән кешелеклек күпме сездә? Барсын да алам. Сездә явыз кешеләрдән бармы корыч калкан? Нәрсә дисез? Аның өчен җитмәс әллә акчам? Берәр дару сатырсызмы миңа? Кызганудан. Берәр дәва үлчәгезче миңа? Сагынудан. Эч пошудан кирәк булыр берәр сихәт чәем. Һәм төнәтмә ясагызчы миңа аерылудан. Гаилә иминлеге кирәк зур бер капчык белән. Иң яхшысы булсын иде. Башка төрен алмыйм. Әнә теге матур тартма! Шаккатуны алам. Бу ясалма карашлардан бармы берәр дәва? Ә дуслыкны ничек итеп, берәмләпме, әллә үлчәп биреп сатасызмы бүген кешеләргә? Кызыксынам гына, алмыйм, кирәк түгел миңа. Нигә андый исәп белән яшәү бу дөньяда? Якыннарга сәламәтлек алу иде теләк. Туган көннәренә миннән булыр бүләк. Бу көнчелек! Көнчелекне җеным сөйми минем. Зинһар өчен, сез сабырлык сатыгызчы күбрәк. Юк, ышаныч кирәк түгел. Узган юлы алдым, бик күп алдым, озакка җитәр, кирәк түгел башта. Киштәдәге күз яшьләрен барысын да алам. Минем язмыш аның хакын үзе сезгә түләр. Нигә дисез, пакьлык белән гомер итүченең еламасын өчен күңелләре зардан тулып. Тормыш бит ул шул вакытта якты була. Кибет киштәсендә булмаса хәсрәт табып. Юк шул. Бәхет алып булмый базар киштәсеннән. Өйрәник без бүлешергә булганнары белән. Бәхет белән мәхәббәтне бирик якыннарга. Начарлыклар юкка чыксын якты дөньялардан. күрсәтәм. Маэстро, музыка. Әнкәсен бик теләсә дә, сайлап аламый кеше. Әнкәйләрне Ходай бирә, ул фәкать Ходай эше. Әнкәй ул чит-ят була алмый, газиз генә була ала. Безнең өчен ул илаһи. Безнең өчен ул Алла. Әнкәй ул гади була алмый, гүзәл генә була ала. Әнкәйңә мәхәббәтле, мәрхәмәтле бул, бала. Әнкәй күңеле һай сизгер, барсын да белә бит ул. Әнкәйне сайлап алмыйлар, бердәнбер генә бит ул. Эй, кызлар, көтегез мине! Алмадан алмасы, тәмле хуш исләр сибә. Алмадан алмасы, тәмле хуш исләр сибә. Сине генә көтәм, сине генә сагынам, сине генә күрәсем. Сине генә көтәм, сине генә сагынам, сине генә күрәсем. Алмактан кар суы, минем йөрәк ярсуы. Алмактан кар суы, минем йөрәк ярсуы. Сине генә көтәм, сине генә сагынам, сине генә күрәсем килә. Сине генә көтәм, сине генә сагынам, сине генә күрәсем килә. Дөньяда иң-иң матур тел ул минем туган телем. Дөньяда иң-иң матур ил ул минем туган илем. Туган телемдә сөйләшеп, яшим мин туган җирдә. Туган тел дигән сүзне дә әйтәм мин туган телдә. Сине генә көтәм, сине генә сагынам, Сине генә күрәсем килә. Сине генә көтәм, сине генә сагынам, сине генә күрәсем. Сине генә көтәм, сине генә, сине генә күрәсем килә. Сине генә, сине генә, сине генә, сине генә күрәсем килә. Туган телдә тарих хәтере бар. Ул мәңгегә җанга уелган. Туган телгә иң кадерле һәйкәл безнең күңелләрдә куелган. Туган телдә туган халкыбызның бар дөньяга юлы ачылган. Татар сүзе, татар теле булган, җыелгандай диңгез тамчыдан. Мөхтәрәм тамашачылар, бүген әлбәттә сүз татар сүзе бәйрәме һәм әлбәттә безнең катнашучылар иң матур шигъри юлларын алып килде. Әйе, алар халкыбыз, милләтебезнең үткәне, бүгенгесе һәм киләчәге турында. Үзләренә сүз бирик әле. Шигърият номинациясендә 11, 17 һәм 18 яшьтән өлкәнрәкләр яшь категориясе җиңүчеләре. Каршы алыгыз. Син шатлык та безнең, син әрнү дә. Сиңа тулды бүген бер гасыр. Татарларның бәхете дә булдың, сагышы да булдың, ТАССР. Күпме татар синнән читтә калды. Чит итмәдең ләкин берсен дә. Колач иле. Бу гүзәллек балкый бер синдә. Башка җирдә телләр киселгәндә, ана теле сиңа сыенды. Кочагыңа алып бар татарны, өләшерсең әле җылыңны. Ничә буын синдә туып үскән, чал тарихка 100 ел аз әле. Үткәннәрең белән киләчәкне нурга күмеп кенә яз әле. Син үсәрсең, син ныгырсың әле, гасырларның ватып чикләрен. Алтын Урда, Казан, Болгар иле, алары да синең үткәнең. Син дөньяның иң мәһабәт җире. Син алышта батыр арыслан. Алда биек меңьеллыклар көтсен. Мәңге яшә, гүзәл Татарстан! Шушы минем нигез. Кайттым менә, кем әйтмешли, яшел бишеккә. Миңа авыр монда. Ә шулай да бирешмәскә кирәк ничек тә. Кечкенә генә йорт, бакча, ишегалды. Шушы инде минем җыр башы. Сәлам бирә әнә тупыл картта бабамнарының ерак чордашы. Хәзер инде малай чактагыдай тупыл түбәсенә менә алмам. Бабамнарның истәлеген исә бер сөйләттерәм әле мин аннан. Авылыбызның алтын яулы җиле сыйпап узды минем башымнан. Күрше Тәхәви карт карап тора, кулын алмый карый кашыннан. Танымакчы булып карый миңа. Җыерып карый маңгаен. Ул таный да, танымый да мине. Мөгаллимнең олы малаен. Әткәйнең алма агачлары алма бирми инде хәзер, корыган. Агачлар да үлә, үлә икән, дөньялары шулай корылган. Алмалардан авыз итәрсез дип әйткән идем дә бит, алдадым. Кичерерсез, дуслар, сезне бүген алма белән сыйлый алмадым. Иреннәрне ялкын өтеп алды. Күз яшьләре янга төшендем. Шул чагында шагыйрь дустым синең шигыреңне искә төшердем. Һәм аңладым, нигеземнән минем җанда юк, юк, китмәде. Синең кебек мин дә еладым бер. Ярый әле әнкәй сизмәде. Мин алардан берни сорашмадым. Түзеп кара кентен сагынуга. Төеннәргә бәйләп куйган яшьләр түгелергә тора кагылуга. Мин алардан берни сорашмадым. Сөйләп бирде барсын күзләр үзе. Ул күзләргә тыныч карап булмый. Алар хәсрәт тулы моң диңгезе. Тәрәзәләр якты, олы монда. Кояш нуры төшә бүлмәләргә. Чит кешеләр хәер өләшәләр. Күңелләре китек әбиләргә. Көннәр монда шундый акрын үтә. Ниләр белән генә юанасы? Юатырга, озатырга килмәс. Бер кайчан да инде үз баласы. Чит-ят куллар арган тәнен юар, кәфенлеккә төреп гүргә салыр. Ят авылның иркен тын зираты бер ятимне кочагына алыр. Тәрәзәләр якты, олы монда, кояш нуры төшә бүлмәләргә. Җылытса да ләкин таш пулатны кече җитмәс. туңган күңелләргә. Эчем тулы каргыш, үпкә белән. Китәм инде җирнең өстеннән. Мескен әни мине юкка гына күз нурларын түгеп үстергән. Юкка гына күкрәк сөтен имзеп, бишек җырын җырлап тирбәткән. Дөньясына нәфрәт, каргыш булып, чыкты ул җыр минем йөрәктән. Әйтче, дөнья, синең газабыңа түзмәдемме, хәлем җиткәнче түзмәдемме? Иксез-чиксез сабрым, яшем белән агып беткәнче, шушы яшькә җитеп, нинди яшәү, нинди тормыш күрде бу башым? Бер шатлык та мине үз итмәде. Өмет кенә булды юлдашым. Һәр хәшәрәт җирдә теләгәнче суда йөзде, суда җебенде, мин тапмадым җирдә бер тамчы су. Чылатырга кипкән иренемне. Мин күрмәдем дуслык, дус урынына богау кысты минем кулымнан. Кояш. Ул да соңгы минутымда мәхрүм итте мине нурыннан. Үләм дидем. Ярый, тик кайгырдым, күреп үлсәмче дип кызымны. Анам кабре туган туфрагыма куеп үлсәмче дип йөземне. Нигә миңа төрмә кабер булды? Ник кан юды йоклар урнымны? Җирне әллә артык сөйгән өчен җылысыннан мәхрүм булдыммы? Дөнья, сине Ләйлә төсле күреп, Мәҗнүн гыйшкы белән яраттым. Ә син минем керсез йөрәгемне вәхши этләреңнән талаттың. Аерып мине анам ватанымнан, кай җирләргә китереп ташладың. Җыласам да үксеп, үз илемнең туфрагына таммый яшьләрем. Туган илем, үксез улың булып, үләм инде читтә тилмереп. Яшем барсын сиңа елга булып, каным шытсын кызыл гөл булып. Мин күп күрдем филдәй кешеләрне. Киң күкрәкле, тимер бәдәнле. Тик күрәсе иде эше белән кеше булган иң чын адәмне. Кем сокланмас көчкә, тимер сынса һәм су чыкса баскан эзеңнән, тик ни файда? Көчең филдәй булып, эшең булса чыпчык тезеннән. Эзе калсын керсез намусыңының, ни үтсә дә синең кулыңнан. Көчлелегең белән горурланма, кешелегең белән горурлан. Һәр адымыңда синең туры акыл, көчле йөрәк эзен күрсеннәр. Кылыч белән түгел, турылык һәм чынлык белән көчле кешеләр. Син яшәмә җирдә файдасыз бер түмгәк булып тигез урында. Янып калсын гомерең маяк булып, үзеңнән соң килгән буынга. Утта булган балчык кире купмас, эштә булган тимер тутыкмас. Эш күрсәткән ирне ил онытмас, каберенә безне суытмас. Туган телем исән-имин чакта, халкым булыр данлы, бәхетле. Туган телле халык мәңге яшәр, туган телле халык бәхетле. Минем бәхет газиз ватанымда, Минем бәхет туган телемдә. Мин бәхетле, яза алам бүген, Сөйли алам туган телемдә. Сәхнәдә проза номинациясе 10 яшькә кадәр һәм 11-дән алып 17 яшь категорияләрендә җиңүчеләрне каршы алыгыз. Аларның өендә кечкенә кеше бер генә, ул да булса Гөлгенә. Үзе бер генә булса да, уенчыклары бик күп аның. Уенчыкларны аңа әтисе дә алып кайта, әнисе дә сатып ала, абыйсы да, апасы да. Нинди генә уенчыклары юк Гөлгенәнең. Бәләкәй сөт машинасын тартып йөрүче маймылы да, кеше шикелле ике аяклап йөри торган, муенына сумка аскан кәҗәсе дә, барысы да бар. Тик Гөлгенәнең бергә уйнарга иптәше генә юк. Шуңа әбисе бүген күрше малаен чакырып кертте. Ул да Гөлгенә кебек бәләкәй, башы өстәлдән чак кына күренеп тора. Алар башта бик әйбәт уйнадылар. Ләкин менә бервакыт күрше малайның бер матур уенчыкка күзе төште. Аны кулына алды. Ә Гөлгенә шунда ук чырылдап кычкырып җибәрде. Минеке! Тимә! Кухнядан әбисе килеп керде. Алай ярамый, Гөлгенә, бергә уйнагыз. Син аңа да уенчыкларны бир, диде ул. Гөлгенә теләмичә генә бер кулы чыккан, бер аягы сынган курчакны малайга сузды. Малай алды, тик кулсыз курчак аны бик тиз туйдырды. Ул икенчесенә үрелде. Гөлгенә яңадан чырылдый башлады. Минеке, тимә, үзем уйныйм. Тагын әбисе килде. Алай ярамый, бергә уйнагыз. Син аңа да уенчыкларны бир, диде ул. Көтмәгәндә Гөлгенә уенчыкларын җыйды да кочаклап күтәрә башлады. Әйдә, теге бүлмәгә чыгып уйныйбыз. Бәләкәй күрше малай әйбәт малай икән. Ул Гөлгенәгә булышым диеп, берничә уенчыкны ала башлады. Әйдә, мин боларны алып барам. Гөлгенәнең чырае сытылды, күзләре акайды. Минеке, тимә, үзем күтәрәм. Ул бөтен уенчыкларны да үзе күтәреп китмәкче булды. Күрше малае бәйләнеп тормады. Гөлгенә азапланды да азапланды. Уенчыклар да аның ямьсез кыланышына риза түгелләр иде ахры. Кыз аларның берсен алса, икенчесе идәнгә төшеп китә. Малайга хәзер кызык кына. Ул елмаеп көлеп тора. Икенче бүлмәнең ишеге төбенә җиткәндә генә нәрсәнеңдер шелтер итеп киткәне ишетелде. Гөлгенә әнисе бүләк иткән алтын тоткалы бәләкәй чәйнеген төшереп җибәргән икән. Ул бик каты, бик ямьсез итеп елап җибәрде. Кабат әбисе килде. Һай, харап иткәнсең ич! Кемгә генә ошагансың бу тикле? Үзең генә уйнагач, үзең генә күтәргәч, шулай була шул ул. Бар икән ди дөньяда кырмыска, буе кыска. Көннәрдән бер көнне утыра ди бу чирәм арасында, кайгырып, күз яшен түгеп. Ни кызыгы бар инде бу дөньяның? Булса иде буем, булса иде көчем, мин дә куян кебек йөгерер идем, бу дөньяны күрер идем. Булса иде канатым, булса иде куәтем, мин дә сандугачтай очар идем, бу дөньяны кочар идем. Шул вакытта якында гына кычкырып җырлый торган тавыш ишетелә. Мин бик шаян кырмыска, мин бик наян кырмыска, булсам да нечкә билле, мин дөньяда иң көчле. Шай елак кырмыска бу, бу җырны ишеткәч, елаудан шып тик туктап калды. Башын күтәрде. Ни күзе белән күрсен, үзе шикелле үк бер кырмыска бара. Атлап кына бармый, сикерә-сикерә бара. Күтәренке күңелле, җырламый түзә алмый. Мин шаян кырмыска, мин наян кырмыска. Шаян кырмыска елак кырмысканы күреп ала да, аптыравыннан туктап кала. Шундый матур, ап-аяз көнне оялмыйча елап утырасың. Еламый ни хәл итим? Үзең уйла инде. Үзем кечкенә, билем дә нечкә. Сандугач булып оча алмыйм, куян кебек йөгерә алмыйм. Ә нәрсәгә сиңа сандугач булып очарга? Нәрсәгә куян кебек йөгерергә? Безнең синең белән үз эшебез бар. Нинди эшебез булсын инде безнең? Үзебез кечкенәләр, үзебез әйе. Без синең белән бик-бик кечкенә, ә шулай да без төшкенә. Әнә күрәсеңме теге зур һәм биек агачны? Көне буе аңарга менсәк тә, без аның башына менә алмас идек. Зур шул, ди тагын елак. Ә менә бездән башка ул агачлар шундый зур һәм биек итеп үсә алмас иде. Ничек инде ул алай? Менә ничек. Күрәсеңме, коңгыз бара. Хәзер ул агачның кайрысын каезларга тотына. Агачны әрәм итәр. Без аны тотыйк та, үзебезнең өебезгә алып кайтыйк. Кайтырсың нә. Зур ич ул. Без синең белән сатулашып торган арада коңгыз агачны әрәм итәр. Шаян кырмыска бу сүзләрне әйтә дә, коңгыз артыннан чабып китә. Ике-өч сикерүдә ул аның янында була. Ләкин берүзе берни эшли алмый. Елак кырмысканы чакырмый чарасы калмый. Һей, син нишләп анда утырасың? Кил монда, булыш миңа! Елак кырмыска тиз-тиз генә аның янына килә. Алар икәүләшеп коңгызга ябышалар, сыртына әйләндерәләр һәм сөйрәп китәләр икесе ике якка. Җиңел булмый аларга, бик авыр була. Ләкин карт өрәңге башын иеп, аларны озатып кала. Рәхмәт сезгә, уңган кырмыскалар, ди. Һәм ике шаян кырмыска җырлый-җырлый кайтып китәләр. Без шаян кырмыскалар, без наян кырмыскалар, булсак та нечкә билле, без үзебез бик көчле. Копилкада тагын бер өчле. Мин укырга кергәннән бирле гел өчлегә укыйм, җәмәгать. Әйе, әйе, дөрес ишеттегез. Гел өчлегә. Беләсегез килсә, гел өчлегә укып йөрү җиңел түгел ул. Үзегез уйлап карагыз. Өчледән аз гына артка чигенсәң, икеле көтеп тора. Аз гына алга китеп, дүртле. Ялгыш кына бишле алып җибәрдеңме? Укытучылар, менә бит, булдырасың, ялкауланып кына йөрисең дип, тагын теңкәгә тияләр. Шуңа күрә, иптәшләр, ныклы өчле позициясендә торуның авырлыгын беләбез. Тик укытучылар моны нигәдер аңламый. Алар ягыннан өчлегә укучыларга игътибар җитми. Әнә бит, икеле капчыкларын бастырып сүгәләр, әти-әниләрен мәктәпкә чакырталар. Җыелышларда да, тәрбия сәгатьләрендә сүз гел алар турында гына бара. Әйтерсең лә алар икеле капчыклары түгел, ә ниндидер бер милли геройлар. Ә дүртле бишле укучыларны без еллар буе мактау тактасында күрәбез. Аларны гел мактап, кадерләп, бүләкләр генә биреп торалар. Ә безне, өчлегә укучыларны, искә дә алмыйлар. Әйтерсең лә без дөньяда бөтенләй юк. Җәмгыять игътибарыннан да без гел читтә. Әнә бит, язучылар, шагыйрьләр дә я дүртле бишлегә укучыны мактап, я икелегә укучыны хурлап язалар. Ә өчлегә укучылар турында берәр төпле әсәр күргәнегез бармы сезнең? Җәмәгать, без, өчлегә укучылар, мондый хәл белән килешеп яшәргә тиеш түгелбез. Бу ситуацияне үзгәртер өчен мактау тактасына өчлегә укучыларның да сурәтләрен куерга кирәк. Аннары язучылар оешмасына Өчлегә укучылар турында да әсәрләр иҗат итүне сорап, хат язырга кирәк булыр. Ә, үзебезнең ветераннарны да онытмыйк. Ун ел мәктәптә өчлегә укыган, өчлегә укучы сигез бала үстергән һәм хәзерге вакытта оныкларын да шул ук рухта тәрбияләүче Өчле бай ага Кимсетдиновны да онытып барабыз түгелме? Әй, мин бу күркәм кешегә авылда һәйкәл куерга тәкъдим итәм. Шулай итеп, иптәшләр, безгә өчлеге укучыларның дәрәҗәсен күтәрү өчен армый-талмый эшләргә кирәк. Бәдретдин айлар буе кул тимичә яткан скрипкәсен шактый озак азапланып көйләде. Шул чакта мин аның әнисенә күтәрелеп карадым. Ана үзенең шәкерт улына шундый бер тирән мәхәббәт белән карап утыра иде ки, мин хәтта йөрәгем тәнем белән әллә ничек тетрәнеп куйгандай булдым. Аңлыйсызмы? Күз алдыгызга китерә аласызмы? Шушы зураеп ачылган өнсез карашта бер адәм затына гына түгел, бөтен җан иясенә хас ниндидер үзе эшләнгән могҗизага таң калу һәм шуңа чиксез куану, горурлану ап-ачык чагылып тора иде. Ул тапкан бит бу баланы. Ул имезгән бит аңа күкрәк сөтен. Ул шушы сөлек кебек егетнең әнисе бит. Шәкерт әнисе, гыйлем иясе булачак кешенең әнисе. Ихтыярсыздан йөрәгем үкси башлап, мин тизрәк башымны түбән идем. Бәдретдин маташа торгач ахырда скрипкәсен көйләде. Бер-ике көй уйнагач, ул ниһаять әнисенә дәште. Әнкәй, сиңа нәрсә уйныйм? Әнисе бер мәлгә балаларча кызарып, шул ук вакытта куанычыннан тагы да балкыбрак китте, ләкин кайтарып сүз әйтә алмады. Әнкәй, син шушы көйне ярата идең бит, диде Бәдретдин һәм салкын чишмәне уйный башлады. Аның шулкадәр гади, табигый, җылы, якын итеп дәшүе минем соңгы шикләремне дә чәлпәрәмә китерде. Әнисе өчен уңайсызлану дигән нәрсәнең әсәре дә юк икән Бәдретдиндә. Кайда ул уңайсызлану? Берәүне дә күрмичә, бары әнисенә. Әнисенең әнә шул башта безне чирканырга мәҗбүр иткән шадра, чалыш, акайган күзле йөзенә генә карап, Ул скрипкәсен уйнады. Аның бу аз гына моңсу карашында әнисен өзелеп ярату гына түгел, аны беткәнче аңлау, кадерләү, юату сизелеп тора кебек иде. Белмим, болай карый алыр өчен күңелләрдә нинди генә тирән мәхәббәт дәрьясы ятырга тиештер инде. Әллә бу шулай бик ямьсез ана белән бик матур бала Яки киресенчә, бик матур ана белән бик ямьсез бала арасында гына буламы икән? Соңгысы ихтимал, еш очрый торгандыр, әмма беренчесен ишеткән дә, күргән дә юк иде. Шулай да безгә кузгалырга вакыт иде инде. Җире-күге тын, буш, моңсу. Бик моңсу миңа. Берни эшли алмыйм үзем белән. Самавар артыннан гына улына карап торган ана күз алдыма килә дә, эчемнән тагын үкси башлыйм. Кемгәдер йодрык селкеп кычкырасым килә. Ямьсез түгел бит ул, матур бит ул, матур, матур Бәдретдиннең әнисе! Татар сүзе телевизион бәйгесе ул халкыбызның иң мөһим мәдәни ел вакыйгасы. Һәм бүген без барыбыз да җиңүчеләребезнең чыгышларын карыйбыз. Әйдәгез аларга тагын бер матур алкышлар бүләк итик әле. Ә хәзер исә сәхнәгә проза номинациясендә 18 яшьтән өлкәнрәкләр яшь категориясе җиңүчеләрен чакырабыз. Коридордан үтеп барганда, колагыма ниндидер назлы тавыш ишетелгән төсле булды. Чү, нәрсә бу? Кайдан агыла ул? Җиде күк катыннанмы? Башка үлчәмдәге дөньяданмы? Җаным бар барлыгы белән әлеге тавышны эзләргә, табарга тырыша. Гүя ул сискәнеп, айнып диярсең. Ишек ябык. Эчтә кемдер пианино уйный. Күңелгә рәхәт, ярсыган, дөнья битарафлыгы белән тартышып туйган йөрәгем беразга туктап, тын калды. Бөтен тәнем буйлап рәхәтлек, бетмәс-төкәнмәс ләззәт хисе агыла. Түзмәдем, ишекне ачып, түргә уздым. Бүлмәнең бер почмагында торган пианино артында кемдер утыра. Киеме ап-ак, хәтта күзләрне чагылдыра. Аның нечкә бармаклары клавишлар өстендә җәйге рәшә кебек тирбәлеп кенә торалар, әйтерсең лә ул аларга басмый, ә кагылып, сыйпап кына уза. Гүя клавишлар уйнаучының җан җылысын, ихлас мәхәббәтен тоеп, үзләре бертуктаусыз биешәләр, гүя алар аның сихеренә бирелеп мөкиббән киткәннәр дә, рәхәтлек диңгезендә эреп, йокылы-уяулы халәттә тора бирәләр. Ул мине күрмәде. Ул башы-аягы белән җыр-моң дәрьясына чумган. Аңа башка берни дә кирәкми, явызлыктан каткан дөнья да, шау-шулы тормыш та, ялганга манчылган яшәеш тә. Һәммәсе дә ят аңа. Аның күңеле моң арасында яши, кечкенә бер кошчык булып ике дөнья арасында талпына. Хыял һәм чынбарлык уртасында. Мин урындыгымда утырган килеш эреп киттем. Күңелгә рәхәт, әйтерсең лә тән буйлап илаһи бер көч, серле бер энергия агыла, кан тамырлары буйлап моң чабыша, башымда бернинди дә кайгы, бөртек кенә уй булса да юк. Күз алдымда, ачык тәрәзә аша кергән язгы җил иркәсенә бирелгән пәрдә кебек аклык тирбәлә. Ә ул, бәхет, шатлык, сафлык төсе. Анда яшәү көче. Күңелгә шундый рәхәт, шундый рәхәт! Әллә кайда бер гаме дә булмаган ак болытлар янәшәсендә мин дә очам, мин дә тирбәләм шикелле. Менә бит бәхет кайда икән. Ә без һаман зарланабыз, һаман дөнья артыннан куабыз. Кешегә бәхет өчен күп кирәкми икән. Эх, илаһи җыр-моң дәрьясына кереп югаласы иде! Күземне ачтым. Тышта кап-караңгы, ә бүлмәдә якты. Утлар да кабызылмаган югыйсә. Ул юк. Ә пианино һаман тын алмаган, каты итеп кагылган кыңгырау кебек чыңлап утыра. Әллә колагыма гына шулай ишетеләме, әллә күңел кылларым чыңлыймы? Әйе, күңелемнең түренә бәхет кереп оялаган да, бөтен халәтемне кытыклап, рәхәтләндереп, моңландырып тора. Ә тәнем буйлап рәхәтлек, бетмәс-төкәнмәс ләззәт хисе. Агыла. Бишенчеләрнең мәктәп артында яшерен штаблары бар. Спорт мәйданчыгының бер кырыенда агач мәктәпкә үк терәлеп салынган инеш буенда ул. Дәресләр бетүгә малайлар шунда китеп, үзләре әйтмешли, варит итәләр. Ягъни акчага карта уйныйлар. Бүген дә шул агачтан корыштырып ясалган куышларында мәш килеп карталарын өләшә генә башлаганнар иде. Ишектә икенче класста укучы кәкре аяклы Зәлия пәйда булды. Беләләр, Зәлия мәктәптә беренче урынлы әләкче. Аннан ансат кына котылырмын димә. Кәлтунисызмы? Мәльям апага әйтәм. Диликтылга келәсегез бал әле. Малай кеше булса, ике каш арасына берне генә чәпер идең дә бит. Кызларга кул күтәреп булмый шул. Малайларның йомарлыкланган йодрыклары кире салынып төште. Зәлия, матурым, жвачка кирәкме? Ә менә мин сиңа үземнең карандаш эшли торган матур әйберемне бирәм, диде Йосыф. Зәлионок, син прәннек тә яратасың бит, әйеме? Түлке син безнең карта уйнаганны Мәрьям апага әйтмә инде, яме? Яллал! Диде кыз һәм биргән әйберләрне сумкасына салды да китәргә ашыкты. Уф, дип җиңел сулап куйды картчылар, Зәлия чыгып киткәч. Так что, мәктәптәге беренче номерлы әләкче дә хәзер безнең кулда. Тарат, Йосыф! Икенче көнне Озын тәнәфестә бишенчеләрне директорга чакырттылар. Болай да усал карашлы Мәрьям апалары малайларны шактый кырыс каршылады. Ә түрдә, ә түттән каргасы шикелле Зәлия утыра һәм ул нидер быдылдый иде. Сигезенчеләрдән киткәч, бишләрнең штабына балып юлыктым. Алал да миңа бзәтке билделәр. Зәлия, сумкасын ачып, андагы барлык тауарларны идәнгә бушатты. Ниләр генә юк анда! Конфет, прәннек, Йосыфның карандаш эшли торган әйберсе һәм бишенчеләрнең гомерендә дә күрмәгән затлы печеньелар, шоколадлар директорның аяк астына коелды. Күрсәгез иде сез бер генә безнең сандугач урманнарын. Ишетсәгез иде сандугач сайрауларын. Бик хозур, рәт-рәт тора, гаскәр кеби, чыршы, нарат. Төпләрендә ятканым бар, хәл җыеп, күккә карап. Менә шундый җанга ягымлы сүзләрне, мөгаен, Тукай нәкъ безнең урманга карап язгандыр. Бер караганда, урман иске, борынгы, ләкин Яңа ел урманда туа. Алдакчы дисәгез диярсез, ләкин безнең урманда әле шүрәлеләр дә бар. Валлаһи, үземнең дә күргәнем булды. Ләкин соңгы елларда нигәдер юк булдылар. Аның каравы пошилар күп безнең урманда. Һәрберсе үз балам сыман. Эх, теләсә ни әйтегез, шәп безнең сандугач урманнары! Алып барам әле, алып барам әле мин сезне урманнарга, насыйп булса. Ишетәсезме? Ишетәсезме? Егет яшь чыршыны кистем, ди. И, балалар, балалар, я, аларның ни гаебе бар? Җан ияләре бит алар. Кисеп алган яшь чыршы да җан иясе. Табигать бит карганы да, куянны да, наратны да яшәргә дип тудырган. Яңа туган бала халәтендә калганга алар гаеплемени? Әйтергә телләре, үзләрен акларга көчләре юкка алар гаеплемени? Юк. Юк кадерен белмибез җан ияләренең. Әнә, яшь чыршыны кисеп алганнар да, кирәге калмагач, елка ясап, чыгарып ыргытканнар. Димәк, сез кешене дә, үзегезгә кирәге калмагач, чыгарып ыргыта аласыз. Шундый зур меңләгән елгалар, тик бездә иң матур инешләр агалар. Һәркемгә туган як бер генә, бер генә. Син туган җиреңнең кадерен бел генә. Дөньяда кошлар күп, җырлары танышлар. Тик туган ягында кадерле тавышлар. Һәркемгә туган як бер генә, бер генә. Син туган җиреңнең кадерен бел генә. Һәркемгә Син туган җиреңнең кадерен Әнкәм мине кочагыма алып, бишек җыры җырлап юаткан. Бишек җыры сабый чагымда ук татар сүзен җанда уяткан. Телем яшәр, әгәр гаиләдә туган телдә һәркем сөйләшсә. Милләттәшем миңа якын күреп, туган телдә әгәр эндәшсә. Ана телебезгә мәхәббәт иң беренче булып гаиләдә нигез салына. Һәм киләсе номинация моңа дәлил. Сәхнәдә иҗади гаилә номинациясе җиңүчеләре. Каршы алыгыз. Безнең милләт ерак гасырлардан киләчәккә карап эш йөрткән, һәр тиенен тирен түгеп тапкан, хезмәт итеп җирдә көн иткән. Безнең бабай шушы җирдә туган, халкым дип чапкан йөгергән, атлы булган, алтын куллы булган, ут чыгарган баскан җиреннән. Туган җирем дип горурланып, шушы җирдән йөргән нык басып, таң атканчы арыш басуларын һәр көн саен кайткан уратып. Туфрак уңыш бирә тырыш булсаң. Ялкаулыкны күреп үсмәсәң, ризык тәмен ашап белеп булмый, үзең әгәр чәчеп икмәсәң. Бисмилла дип эш башлана иртән, Бисмилласыз эшләр уңмый ул. Халкым диеп янып йөргәннәрнең Күкрәгендә ялкын сүнми ул. Еллар узган бабай варислары, Дәвам итеп анын юлларын, Бәхет орлыклары утыртканнар, Васыятен үтәп кушканын. Кырда бәхет гөрләп чәчәк аткан, Бәхет баскан болын тугайны. Таркалмагыз дигән шул васыять, Берләштергән бөтен туганны. Туган булып яшәү бу дөньяда Торадыр ул алтын бәһасе. Туганнарым дип дәшә алу Тулы итә бәхет касәсен. Без дә менә ерак оныклары Тугры калдык бабай сүзенә. Халкың әгәр ат уйнатсын дисәң, Колак сал син картлар сүзенә. Үткәннәрне киләчәккә бәйләп, Яңа офыкларны ачтык бит. Без тормышка зур максатлар белән, Зур хыяллар белән бастык бит. Тукай язганнарны маяк итеп, Гыйбрә итеп изге Коръәнне, Әткәй белән әнкәй өйрәттерер Бәхет сере нидә икәнне. Үткәннәрен белмәгән халыкка киләчәктә аңа урын юк. Нәселеңне, шәҗәрәңне белү, шул дөрести канга бөеклек. Тарих комы күмеп китә алмас, Бездәй дәвамчылар булганда. Без сынмабыз ачы җилләрдә дә, Адашмабыз карлы бураннарда. Шәҗәрәбез тамырлары тирән, Катлы-катлы, явалдашы биек. Без милләткә тап төшерми яшик, Динем, халкым, туган телем диеп. Татар сүзе телевизион бәйгесенең махсус бүләкләрен тапшыру өчен сәхнәгә Татарстан Яңа гасыр телерадиокомпаниясенең генераль директоры, Татарстан Республикасы Журналистлар берлеге рәисе Илшат Юныс улы Әминовны, Казан шәһәре башкарма комитеты җитәкчесенең социаль мәсьәләләр буенча урынбасары Гүзәл Рәмзил кызы Сәгыйтованы һәм Татарстан Язучылар берлеге рәисенең беренче урынбасары, язучы Илсөяр Иксановны чакырабыз. Әлбәттә, сүз ул дөньядагы иң көчле нәрсә. Ул яралый да, ул дәвалый да. Юкка гына акыл ияләре, Сүз ул гәүһәр, әгәр кадерен белсәң, хәнҗәр, әгәр дә сак кагылмасаң, димәгәннәр. Инде безнең сәхнәдән яңгырата торган сүзләребез халкыбыз өчен һәрвакыт гәүһәр булсын иде. Бик күп талантлы, сәләтле безнең балалар да, өлкәннәр дә, хәтта гаиләләр дә. Һәм инде шушы талантлылар арасында бер гаиләне без берничек тә читтә калдыра алмадык. Һәм инде мин бу чыгышны хәтта Илсур Рәис улына да күрсәттем. Һәм, әлбәттә, бик лаеклы дип таптык Якуповлар гаиләсен. Сез Айратны үзегез дә беләсездер. Без аны Могҗизә студиясеннән Тинчурин театрына Балтачтан атна саен килеп, сүз серләренә өйрәтә торган егет ул. Булдыклы егет. Менә аның әнисе Лүзия белән чыгышына без таң калдык һәм инде Казан мэриясенең махсус бүләген тапшырабыз. Концерт костюмы Айратка! Казан шәһәре мэриясенең махсус бүләге Якуповлар гаиләсенә бирелә. Чын күңелдән котлыйбыз сезне! Мин сезнең барыгызны да Татарстан Язучылар берлеге исеменнән, Татарстан Язучылар берлеге рәисе, Татар сүзе телевизион нәфис сүз бәйгесенең жюри рәисе Ркаил Рафаэль улы Зәйдулла исеменнән һәм шәхсән үз исемемнән бүгенге күркәм бәйрәм белән ихластан тәбриклим. Чынлап та бу искиткеч күркәм бәйрәм. Бүген шундый матур зур сәхнәдә татар сүзе. Татар сүзенең бөтен аһәңе, моңы, матурлыгы, тирәнлеге. Татар сүзе бәйгесе ул шушы татар сүзен халыкка җиткерү, татар әдәбиятын пропагандалауда иң үтемле чараларның берсе дип саныйм мин. Шулай итеп, Язучылар берлегенең махсус бүләгенә ия булды Земфира Робис кызы Антипова. Рәхим итегез сәхнә түренә. Алкышлар астында чын күңелдән котлыйбыз сезне. Язучылар берлегенең махсус бүләге. Балаларны карадым, өлкәннәрне карадым. Чынлап та җыладым да, көлдем дә. Менә киләчәктә безнең милләт байрагын киләчәккә алып барырга көчле, матур, иҗатка бай кешеләр бар икән. Собханалла. Рәхмәт барыгызга да. Иҗади гаилә номинациясендә Татарстан Яңа гасыр телеканалының махсус бүләге Мансуровлар гаиләсенә бирелә. Алкышлар, мөхтәрәм дуслар. Татарстан Яңа гасыр телерадиокомпаниясенең махсус бүләге. Туган телдә җырлый чишмә. Туган телдә шаулый таулар, туган телдә дәшсәм генә, туган җирем мине аңлар. Туган телдә дәшсәм генә, туган халкым мине аңлар. Хөрмәтле тамашачылар, 15 яшьтән һәм аннан да өлкәнрәкләр арасында үзе язган шигырьләрен сөйләүчеләр номинациясенә күчәбез. Бабай, хат язырга булдым әле сиңа. Ләкин сине күргән юк бер дә. Утырган юк синең тезләреңә, балыкка да йөрмәдек бергә. Сөйләмәдең миңа әкиятләр, күрмәдем мин синең каешны. Мин туганчы кайтып киткәнсең син. Нишләтәсең инде язмышны? Бабай, күз алдыма китерәмен кайчак. Син карт бабай, ә мин тик сабый. Һәм шул сабый карап бабасына, син дә сугыштыңмы, дип сорый. Әйе, улым, дисең, бабаңа да. Эләкте ул сугыш камчысы. Сөйләмисең башка. Тик күзләрдә, карашыңда сугыш ачысы. Бәлки сөйләр идең, миңа сөйләр идең. Сабый чакта ятим калганны. Кулак баласы дип йортыгызны, җирегезне тартып алганны. Яшьли килеш Пермь якларында абыең белән урман кискәнне. 41-нең август аенда ук Ватан сугышына киткәнне. Син сугышка киткәч, кызың туган. Ак биләүгә аны төргәннәр. Тик күрергә насыйп булмаган шул. Син кайтасы елны күмгәннәр. Дүрт-биш яшьлек сабый ятим түгел. Тик әткәең күрә алмаган. Һәм син, бабай, нәни кызчыгыңның төсмерен дә күреп калмаган. Бабай, и кыен булгандыр сиңа Сталинград сугышларында. Аннан плен, аннан иза чигү. Иракта, герман кырларында. Күз алдыма хәтта китерә алмыйм пленга төшкән солдат тормышын. Һәрбер көнең соңгы көнең кебек, һәр сулышың соңгы сулышың. Бабай, хәзер инде тормыш бигрәк матур. Тамаклар тук, матур киемнәр. Ташып түгелердәй табын белән шау-гөр килеп үтә бәйрәмнәр. Бабай, хәзер инде тормыш бигрәк үзгә. Тик шулай да күпләр пленда. Башкалардан күбрәк акча эшләү бик күпләрнең хәзер уенда. Бабай, сиңа дигән хатны төгәллимен, тик кирәген язмадым бугай. Барлык балаларың исеменнән барысы өчен зур рәхмәт, бабай. мескенлеге. Өр-яңадан дигән искелеге белән танышмы? Мин бу чорга ялгыш килеп чыктым. Киләчәккә үтеп барышлый. Күпме йөртеп, яңа көн каршында элмәкләнеп калгач юлларым, мондагы бар кичерешем минем баш авырту булды, нибары. Зурмыни соң дәгъвам? Күнәр идем янар таудай, дәррәү уянып, җанга ташкан кайнар хисләремә ихтыяҗы булса. Дөньяның, әмма җирне җырга күмгән чакта чыраема көннәр кан орды. Әрнү тулы мәхәббәтем итеп, бар галәмгә нәләт яудырдым, нәләт! Нәләт! Табут сыман кысып куйды дөнья. Асты-өстә, көчкә үзләштем, баш очында зыр әйләнде идән һәм түшәмгә тамды күз яшем. Тиле хисләр авызлыгын җуеп, мин генәме юкка җилкенгән? Ил күзендә җылы сүнгән чакта салкын җырлар тансык ил-көнгә. Тиле хисләр авызлыгын җуйса, көтмәгәндә туфан кубарыр. Мондагы бар яшәешем минем баш авырту булды нибары. Шул сырхаудан мәңгелеккә арынып, җиңел атлап киткән бер көнне тол хатынга охшап калыр дөнья. Бушап калыр, табут шикелле, меңәр йөрәк куырылып куяр, әллә аңлап, әллә аңышмый. Мин бу чорга ялгыш килеп чыктым. Киләчәккә үтеп барышлый. Шулай итеп, бәйгебезнең җиңүчеләре бөтен татар дөньясына танылачак. Ә хәзер сүзне профессионаллар номинациясе катнашучыларына бирик. Фронтка китүчеләр урман борылышында күздән югалдылар. Озатучы хатын-кызлар, карчык-корчыклар яулык очлары белән күз яшьләрен сөртә-сөртә урамнарга, тыкрыкларга сибелделәр. Шул чак авыл башындагы зәңгәр капкалы йорттан бер яшь кенә ир һәм яшь кенә хатын чыкты. Бәкер дим, соңга каласың, йөгер тизрәк! Ашыктырма, Сафура, уйнарга китмим, фронтка китәм. Ишетсен колагың, карап кына йөрт тракторны. И, бер кая китә башласаң, трактор, карбюратор, магниты дип теңкәмә диясең инде чистый. Телеңә салынма, җен хатыны. Кара аны, карбюратор белән магнитога бригадирдан башка тыгылма, анысына синең баш җитмәс. Поездга соңга каласың, дим, Бәкер, йөгер инде тизрәк. Бәкер юл капчыгын аркасына асып, басу капкасына чаклы йөгерде дә, артына борылып, йодрыгын күрсәтеп кычкырды. Подшипникларны эретмә! Китүчеләр китеп, атна-ун көн узу белән, авыл белән фронт арасында өчпочмаклы хатлар йөри башладылар. Көннәрдән бер көнне Бәкердән дә хат килеп төште. Уйлап-уйлап тордым да туп янында Сафура дип бернинди сәламсез-нисез башланган иде бу хат. Узган ел мин Хөрмәтша биргән свечәләрне Кодрәт басуында ташлап калдырганмын ахрысы. Хәтереңдәме? син миңа ашарга китергән идең. Ә мин свечәләрне чистартып утыра идем. Шунда син юха җылан шикелле муеныма килеп сарылдың да, свечәләрнең төшеп киткәнен сизмичә дә калганмын. Хатны алу белән свечәләрне эзләп алып чистартып куй. Эш вакытында сырпалана торган гадәтеңнән ташлатам әле мин сине кайткач. Шабаш немец тагын кузгалды. Сафура, җиделе Сафура шәмәхә карандашын иренендә чылата-чылата җавап хаты язып салды. Кодрәт басуын сөреп бетердек, эсвичәләреңне таптым, күгәргәннәр, бензинга салып куйдым. Әйбереңне кайда кирәк шунда ташлап калдырасың да, аннан кешене гаеплисең. Окопта мылтыгыңны ташлап калдыр тагын. Оекбашлар җибәрәм, пычратып бетермә, аягыңны юып йөр. Бәкердән шактый озак хат килмичә торды. Көннәрдән бер көнне Сафрага дүрт почмаклы хат китереп тоттырдылар. Сагынганга түзә алмыйча яза икән дип уйлама, җен хатыны. Әле үткән төн төнлә төштә бригадир Хөрмәтшаны күрдем. Трактор хәтле тракторны хатын-кызга тапшырып калдыралармы соң? Чәче озын, акыл кыска бит аның дип әйтә. Караны, Сафура, тракторның карбюратор белән магнитосына бригадирдан башка тыгылма. Сафура шундук җавап хаты язып салды. Сугышуыңны бел, юк акылың белән кеше өйрәтеп маташма. Трактор начар тарта, трактор начар эшли дип зарлануларың хәтереңдәме? Карбюратор белән магнитоны көйли белмәгәнсең шул җан кисәгем. Трактор сәгать кебек эшли хәзер. Бер юлы ике тырма тагып йөрим. Шуннан соң Бәкердән ике елга якын хат килмичә торды. Авыл халкы аның турында хәбәрсез югалган икән дип тә сөйләделәр. Бу хәбәрне ишеткәч, Сафура, Югалыр, югалтырсың син аны, чегән арбасыннан төшеп калган нәрсә бит ул. Чыннан да югалмаган икән Бәкер. Аның соңгы хаты Берлиннан килде. Сафура, тракторның тузаннарын сөрткәли тор. Җиңелүе турында Гитлердан белешмә яздырып алам да, өч көннән кайтырга чыгам, дип язган иде ул. Җәйге көннәрнең берсендә дөбер-шатыр басу капкасын трактор белән чыгып барганда, Сафура аз гына бер солдатны бәреп екмыйча куйды. Аякларын аерып юлның уртасына баскан да, авызын ерып, елмаеп, көлеп карап тик тора. Сафура тракторын туктатып, кулларын йодрыклап сикереп төште. Нәрсә, монда кайтып үлергә җыендыңмы әллә? Әнекәчем, Бәкер, чукынчы, син бит бу! Сафура, җен хатыны, әбәү, мыек үстереп җибәргән булган. Коры-коры, үпкән була бит әле ул, оялмый да. Кемнән оялыйм, Сафурам, дип, Бәкер як-якка карады. Беркем дә юк иде. Ир белән хатынның кавышуына куангандай, тигез тавыш белән трактор гына тыкылдап утыра иде. Бер көнне детдомда Башкалар өчен гап-гади, әмма Рахманның күңелен җилкеткән һәм алга таба язмышын үзгәртәчәк бер зур вакыйга булды. Детдомга олы яшьтәге бер апа эшкә урнашты. Балаларга тетя Фая дип тәкъдир ителгән бу ягымлы ханым төсе-кыяфәте, килеш-килбәте белән бер дә детдом хезмәткәрләренә охшамаган иде. Чәчләренә бераз чал кергән, 50-60 яшьтәге бу апа Татарстанның Актаныш районыннан килгән һәм чын исеме аның Фәйрүзә иде. Шулай бер көнне, залга шактый беркем дә аяк басмагач, Фәйрүзә чыгып, тәрәзәдәге гөлләргә су сибәргә тотынды. Балалар ул вакытта тәбәнәк өстәл артында рәсем ясап утыралар иде. Туган ягын Сагыныптыр инде, Фәйрүзә борын астына гына көйләп йөрде. Идел бит. Тирән бит ул, киң бит ул. Таныш түгел телдә, тонык кына яңгыраган җырга балалар илтифатсыз калып, үз эшләре белән мәшгуль булдылар. Яңа китапханәче апа рус милләтеннән түгел. Моның нәрсәсенә гаҗәпләнәсең? Бер Рахман гына, ясый башлаган рәсемен ташлап, шундук Фәйрүзә янына килеп басты. Фәйрүзә малайга карады да, ягымлы тавыш белән, Как тебя зовут? диде. Роман, диде Рахман, кыюсыз гына. Эй, бала, бала, диде Фәйрүзә. Рахманның бөтен тәне буйлап җылы дулкын йөгереп үтте. Аның кинәт йөзе яктырды. Фәйрүзәгә текәлеп карады да, Бала! диде ул аның артыннан. Бала! дип кабатлады тагын. Фәйрүзә бу ятимнең җырны үтә дә җитди кыяфәт белән тыңлавыннан гаҗәпләнгән иде, ә инде аның артыннан кат-кат бала дигән сүзне кабатлаганнан соң бөтенләй аптырап калды. Ты? Ты откуда? Рахман дәшмәде. Тебя откуда привезли? Не знаю, диде Рахман. А у тебя родители есть? Да, мама, диде Рахман. А где она? Не знаю. Фәйрүзә малайга, Ты ко мне подошел, тебе песня понравилась? Да, диде Рахман, шатланып. Эй, тәтием, диде Фәйрүзә. Рахман, Фәйрүзәнең күзләренә карап, Тәтием, дип кабатлады. Фәйрүзә, күз яшьләрен күрсәтмәс өчен, тиз генә борылды да китапханә эченә кереп китте. Рахман аңа иярде. Ишектән керүгә, көр тавыш белән, Бала, диде башта. Фәйрүзә малайга борылды да, урындыкка утыртып, кулыннан тотып, Сиңа бала дигән сүз ошады мәллә? диде. Рахман җавап урынына, Тәтием! Тәтием, это татарское слово. Оно означает хорошенький мой. Ты ко мне подошел. Может, я на твою бабушку похожа? Рахман җавап урынына Фәйрүзәнең күзләренә тутырып карады да, Вы красиво поете, диде. Что? Что ты сказал? диде Фәйрүзә. Вы красиво поете, диде Рахман курка төшеп. Сладенький мой. Ул малайны кысып кочагына алды. Син үзең дә тәти малай бит. Татар җырын ошаттың, кызык. Татар малай кызык җыры дип тезеп китте Рахман Фәйрүзә артыннан. Һәм шул көннән башлап көн саен диярлек Рахман, Роман, тетя Фаяга күренергә тырышты. Китапханәгә дә иң еш керүче ул иде хәзер. Фәйрүзәнең борын астына гына мыгырдап җырлаганнарын дикъкать белән тыңлый. Аның татарча әйткән сүзләрен кат-кат кабатлый. Тагын әйтүен үтенә. Монда ниндидер хикмәт бар. Бу баланың кайчан да булса татар сүзләрен, татар җырын ишеткәне булды микән дип уйлый башлады Фәйрүзә. Һәм, җитәкчеләрдән рөхсәт алып, ул бер көнне Рахманны детдомга урнаштырганда тутырылган кәгазьләрен карап утырды. Һәм шунда артына Рахман дип язылган бердәнбер фоторәсем тапты. Ул аны бер кешегә әйтмичә үзе белән алырга булды. Ни өчен сез Рахман атлы малайны Роман дип яздырдыгыз дип сорамакчы иде, аннары сорамаска булды. Кире уйлады. Кич белән кайткач өйдәгеләргә күрсәтте. Казан бит бу! Казанда төшерелгән фото, менә, филармония тирәсе бугай. Шул инде, шул, менә янәшәдә театр училищесына охшаган бина тора, диде малае Идрис, фоторәсемне кулга алуга ук. Әй, үзебезнеке икән, малакай! Дөрес сизенгән икән күңелем, диде Фәйрүзә шатланып. Һәм бөтенесе бер фикергә килделәр, Рахман, татар малае. Әти-әнисе, һич югы берәрсе йә җырчы, йә музыкант булган, Рахманның татарча сөйләшергә тиз өйрәнүе, Татар җырларын тиз отуы, татар китапларын яратуы барысын да сокландырды һәм горурландырды. Әмма Фәйрүзә күпме генә үгетләсә дә, килене Дания малайны уллыкка алырга каршы булды. Һәм гаиләдә бу теманы бүтән кузгатмадылар, гәрчә Рахманны бик яратсалар да. Гаиләдә кичтән тавыш чыкты. Кискен сүзләр әйтеп ташланды. Онытылды гүя сөю хисе. Әллә нидән генә башланды. Иртән ирнең эшкә китәсе бар. Ә йөрәген тырный әрнү хисе. Юктан гына гауга чыкканын да төн эчендә ул аңлады төсле. Хушлашмыйча ир ишекне япты. Карап алды тәрәзәдән өйгә. Белсәләрме? Белсәләрме шул чак киткәнлеген аның мәңгегә? Хатын торды, идән керләр юды. Өй җыештырды, ашын пешерде. Үзе һаман күңеленнән әрнеп кичәгене искә төшерде. Озакламый ире эштән кайтыр. Эндәшмәскә кирәк үзенә. Гаебен аңлап гафу үтенсен ул, карамам да шунсыз йөзенә. Алты тулды, җиде, сигезенче. Ишек ябык, бусагада тынлык. Йөрәк тибә әллә нигә ярсып. Бу вакытка кадәр кайда булыр? Шулчак тышта ыгы-зыгы купты, кычкырыш һәм үкереп елау. Күрше малай тыны булып сөрән салды. Шахтада шартлау! Шартлау. Кыска гына шушы бер сүздән мең өлешкә телгәләнде йөрәк. Ул моңарга әзер түгел иде. Юк, ышанмыйм, исәндер ул, исән. Егыла тора урам буйлап чапты. Кайнар яшьләр буды үпкәсен. Кичәге төн бәгырь итен телде. Эх, белсәме ниләр көтәсен. Иртәгесен ниләр көткәнлеген, әгәр кичтән белгән булсалар. Карак сыман, кинәт килә үлем, сөю көткән чакта бусага. Якыннарны юкка үпкәләтмик. Бер көнлек бу дөнья, бер мизгел. Эндәшмичә калган сүзләр авыр. Зәңгәр күкләр каргышларга сизгер. Адәм углының вөҗүде эчрә бел. Бер тылсым, бер әлгаҗиб ирер бу тел. Ул тылсым ачкычы берлә ачылыр. Бәс, ни килсә башка, бел, телдин килер. Адәмигә нә, ни кыйлса, тел кыйлыр. Тел, тел дибез, тел нәрсә, әгәр телә белмәсә? Бәгырьләрне телә-телә усал көлә белмәсә, йомшарып, тасма телләнеп җанга керә белмәсә? Телнең ачысы була, телнең төчесе була. Ачысын да, төчесен дә татыр кешесе була. Ачы тел, хак агайда, төче тел, ялагайда. Төче тел бик кирәк була, тәлинкә ялаганда. Телнең төяге булмый, телнең сөяге булмый, никадәрле сөйләсә дә, телнең сөяле булмый. Эшләгәннең, кулында. Сөйләгәннең, телендә. Телнең серен белим дисәң. Хикмәт телнең төбендә. Тел шигырьләр дә укый, тел вәгазьләр дә тукый. Өнди ул әдәпкә дә, күндәм ул әләккә дә. Ләчтит саткан да, шул тел. Дан тараткан да, шул тел. Тәнкыйтьченең авызында. Эшсез яткан да, шул тел. Тел елата. Юата. Матур уйлар уйлата. Йә үрти. Йә көлдерә. Уңдыра, йә бөлдерә. Сөйдергән дә тел генә. Көйдергән дә тел генә. Тел шикелле универсал бу дөньяда бер генә. Телең барында бер-бер дә сүз әйтә алмый тилмермә. Тел дошманым дип әйтеп, телгә телең тидермә. Урысчага гашыйк ич без үлеп, Педагог ул булмый, мөгаллим дип, Күп тел белгеч мәшһүр булды галим. Учитель дә түгел дип, мөгаллим. Юлаучыны пассажирлар ясап, уйлыйсыздыр дәлилләүләр ансат? Тел гыйлеме сорый күп сәләтне, интерес дип таптык, мәнфәгатьне. Автор ничек булсын дип, мөгаллиф, ясап куйдык таякны без әлиф. Гамәлине практик диеп язып, күпме телче тапты фәнни язык. Урысчасыз һичбер эш тә уңмый. Янгынны да пожар дими булмый. Каланчадан башня диеп тукып, гәзит-журнал булмас алып укып. Өлеш кертик бөек телне яклап, хөрмәтлене почетлы дип мактап. Зур ачышлар без ачып ташладык. Җәнҗал сүзен скандал ясадык. Татар теле һич тә калмый артта. Милләтче без, националист хәтта. Шундый безнең тел, бәйнәлмиләлле, әхлагы да моральгә әйләнде. Тукай телен тәрҗемәдә укып калдымыни безнең буын? Мокыт? Татар теле, татар теле, татар теле. Ваня, без бүгенге чараны алып барганда гел шигырь юлларын кулландык. Тамашачылар без язган дип борчыласыңмы? Юк, юк. Кадерле тамашачым, бүгенге шигырь юллары Татарстанның халык шагыйре, язучы, күренекле язучыбыз Разил абый Вәлиевныкы. Разил абый бүген безнең белән, әйдәгез әле аңа да көчле алкышлар бүләк итик. Мөхтәрәм дуслар, бәйрәмебезнең иң дулкынландыргыч мизгелләренә дә килеп җиттек. Татарстан Республикасы Рәисе каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәме белән Татарстан Яңа гасыр телерадиокомпаниясе уздыручы Татар сүзе өченче халыкара телевизион бәйгесенең 30 җиңүчесен игълан итәр чак җитте. Миллион сумлык премиягә кемнәр лаек була икән? Санаулы минутлардан аларның исемнәрен ишетәчәкбез. Татар сүзе өченче халыкара нәфис сүз телевизион бәйгесенең җиңүчеләрен бүләкләү өчен сәхнәгә Татарстан Республикасы Дәүләт Советы Рәисе урынбасары, Татарстан Республикасы Рәисе каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе рәисе Марат Готыф улы Әхмәтовны чакырабыз. Газиз милләттәшләр, ихлас күңелдән үз чиратымда сәламлим барчагызны. Менә без сезнең белән 2 сәгатькә якын вакыт эчендә искиткеч бер җылы, рухи, сүзле, моңлы халәттә. Безнең телгә кагылышлы проектларыбыз бихисап. Ә менә туган телебезне бөтен матурлыгын үз эченә җыйган безнең Татар сүзе проекты иң дәрәҗәле, иң отышлы проектыбыз. Менә нинди бит ул безнең, нинди бит ул безнең газиз туган телебез. Нинди ул матур менә татар сүзе. Нинди безнең менә әдәби мирасыбыз. Һәм никадәр безнең талантлы татар теленең, татар сүзенең бөтен нечкәлеген, нәфислеген, аның әдәбилеген халкыбызга яшәү рәвеше кебек итеп җиткерә алучы никадәр талантларыбыз. Мондый тел, мондый халык югаламыни? Мондый телне югалтырга ярыймыни? Әлбәттә, бу халыкның, татар, татар теленең, туган телебезнең киләчәге өметле һичшиксез. Һичшиксез. Һәм без аның өчен көрәшергә тиеш. Менә безнең өч шушы татар сүзе бәйгесендә 10 меңнән артык катнашучы булды. Һәрбер катнашучының дистәдән артык янында, янәшәсендә аның белән бергә кайнап яшәгән, булышып, ярдәмләшеп, аның өчен борчылып, аңа булышырга теләп яшәгән туганнары, иптәшләре, балалары, укытучылары бар. Димәк, безнең кыска гына сан белән санасак та, 100 меңнән артык туган телебез өчен җанып көеп яши торган милләттәшләребез бар. Моның кадәр көч белән без һичшиксез телебезне үстерә дә, саклый да алабыз. Һәм безгә һичшиксез менә бүгенге кебек бергә булырга кирәк. Яшәсен туган телебез, яшәсен татар сүзе. Һәм менә әле Татарстан Яңа гасыр телерадиокомпаниясенең генераль директоры Илшат Юнусович белән сөйләшеп утырдык. Беренчедән, ихлас рәхмәт сезгә менә шушы зур эшне үз җилкәгезгә алып, һәм аны бөтен тамашачыларыбызга охшарлык итеп, матур итеп менә оештырган өчен, әле менә ул ризалык бирде, бу бәйгене дәвам итәбез дип. Димәк, бәйгенең дә киләчәге бар, телебезнең дә киләчәге бар. Исән-сау булыйк, илне көнне сөендереп яшик. Һәм әлбәттә, бүләкләү тантанасына күчәргә рөхсәт итегез. Димәк, шигърият номинациясе яшь категориясе 10 яшькә кадәр. Өченче урын София Еремеева, Казан шәһәре. Икенче урын Ләйлә Таишева, Казан. Әлеге номинациядә беренче урын Хәсән Гыйльманов, Казан. Шигърият номинациясе 11-17 яшь категориясе. Өченче урын Азамат Шәмсетдинов, Яшел Үзән районы. Икенче урын Рәлис Сәләхиев, Түбән Кама. әлеге номинациядә беренче урын Азалия Кәримова, Түбән Кама. Шигърият номинациясе 18 яшь һәм өлкәнрәкләр яшь категориясе. Өченче урын Гөлшат Әгъләмова, Чирмешән районы. Икенче урын Ленар Хаматов, Балтач районы. Һәм беренче урын Рузил Ихсанов, Әлмәт. Проза номинациясе яшь категориясе 10 яшькә кадәр. Өченче урын Язгөл Садриева, Актаныш. Икенче урын Аслан Миргаязов, Казан. Һәм әлеге номинациясендә беренче урынга Айсылу Кәримова ия булды, Балтач. Проза номинациясе 11-17 яшь категориясе. Өченче урын Гөлфия Галәветдинова, Арча. Икенче урын Диләрә Муллагалиева, Балтач. Һәм әлеге номинациядә беренче урын Диләрә Фәсихова, Казан. Проза номинациясе 18 яшь һәм өлкәнрәкләр яшь категориясе. Өченче урын Инсаф Сәләхетдинов, Балтач. Инсаф укытучы булып эшли. Әлеге номинациядә икенче урын Гөлназ Рәшитова, Казан. Әлеге номинациядә беренче урын Рамилә Шәмсемөхәммәтова, Казан. Иҗади гаилә номинациясе. Өченче урын Салаховлар гаиләсе, Актаныш районы. Иҗади гаилә номинациясе икенче урын Хәбибрахмановлар гаиләсе, Казан шәһәре. Беренче урын Кәримовлар гаиләсе, Теләче, Лаеш, Казан. Үзем язган шигырь номинациясе өченче урын Айдар Нуриев, Түбән Кама. Икенче урын Рифат Сәлахов, Казан шәһәре. Әлеге номинациядә шулай ук икенче урынны Розия Галимовага тапшырабыз. Спас районы, Болгар. Беренче урын Рүзәл Мөхәммәтшин, Казан шәһәре. Үзем язган әсәр номинациясендә өченче урынны Екатерина Әхмәтҗанова яулый, Төмән өлкәсе. Афәрин, афәрин, ерак араларны якын итеп килгән кунакларыбызны чын күңелдән тагын бер кат алкышлыйк әле. Һәм дәвам итәбез безнең профессионаллар номинациясе. Өченче урын Казан театр училищесының өченче курс студентлары. Шулай ук өченче урын Җәүһәрия Габделхакова, Пермь крае. Җәүһәрия ханым Барда шәһәрендә телевидениедә алып баручы булып эшли. Икенче урын Зөлфия Вәлиева, Казан. Профессионаллар номинациясендә беренче урын Илнур Закиров, Казан. Безнең җырдан бар тирә-юнь моңга күмелә. Яңгырасын татар сүзе туган телемдә. Сайрый тургай туган җирдә шатлык түгелә. Турыгай җыры, турыгай моңы минем күңелдә. Җырлый бүген бөтен дөнья турыгай телендә. Мин кушылып җырлыйм аңа туган телемдә.